Эфирда яңалыклар вакыты, студияда Лейсан Галиева, исәнмесез. Бүгенге чыгарылышның төп темалары. Әлмәт комсомоллары бәйрәм уңайыннан өмә оештырды. Шәһәребездә беренче иҗат мәктәбе ачылды. Үсмерләр көрәше. Спорт мастеры Ильяс Галимовны искә алып республика турниры узды. 29 октябрь комсомол туган көнне. Шул уңайдан Әлмәт комсомоллары 29 октябрь көнне комсомоллар паркында очрашып өмә оештырды. Чараның слоганы «Кем килә, шул мәңге яшь». Чыннан да яшьлекләре данлы комсомол оешмасы белән бәйлеләрнең бүгенгеләре дә үткәннәре сыман актив. Ел сайын җыелабыз 29 октябрьдә. Бу безнең парк, бу паркны без башладык. 75 елны безнең әтиләр, әниләр тияктагы паркны топольлар утыртканнары, алар 50-60 еллар комсомоллар. Без монда инде менә 75 елдан башлап утырта башладык алдан кайыннар. ВЛКСМның 100 еллык исемендәге скверы җәяү йөрергә ярата торган әлмәтлеләрнең сөекле урыны. Совет урамында урнашкан бу яшел парк зонасын олылар да бу микрорайонда яшәүче яшь әниләр дә күп күрә. Ә инде кышка карар алдыннан чисталык оештырып калдырсаң, язгы матур вакытны сагынып көтәргә тагын да күңелле булачак ди оештыручылар. Безнең тормыш шулай. Синең шәһәрең, син анда торасың. Син аны сакларга да тиеш. Менә шулай дип мин уйлыйм. Бөтенесен әлмәтлеләрне котлыйм бәйрәм белән. Яшьләр бәйрәме. Biz kart bulsak da biz yaşlar. Рәдифә Нугманова, Милена Вәлиева, Дамир Курбанов, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Әлмәтлеләрнең төрле яклап үсеше өчен Татнефть компаниясе күп көч куя. Шундый максатчан проектларның берсе Рухият программасы. Ул үсеп килүче буында музыкаль, эстетик тәрбия һәм белем бирүне алга сөрә. Күп санлы бәйгеләр, фестивальләргә өстәп төбәгебездә беренче Рухият иҗади мәктәбе дә ачылды. Тантана Солнечный балалар сәламәтләндерү лагерында узды. Баянчы Россиянең атказанган артисты Гнесиннар исемендәге Россия музыка академиясе профессоры Юрий Сидоровның булачак музыкантлар каршында уйнавы олы тәҗрибәнең яшь буынга җиткереп калырга ашыгуы. Остазның булачак хезмәттәшләренә көй ашада, сүз ашада әйтәсе киңәшләре бар. Любить музыку, прежде всего. Любить само искусство исполнительское, которое вдохновляет. Музыканы яратырга, башкару сәнгатен үз тамашачыңны яратырга кирәк. Исполнители и публику, которая слушает. И одухотворяет людей. Это очень важно сейчас. Әлеге иҗат мәктәбе бер көнлек эш түгел, аны булдыру өчен әле күп санлы фестивальләр оештырырга, күп санлы иҗат кешеләренә юллама биреп, тәҗрибә тупларга кирәк була. Бу юнәлештә Рухият программасы Яңа исемнәр фонды белән берлектә дә уңышлы эшли. Нәтиҗәдә Рухият иҗат мәктәбе булдыру идеясе барлыкка килә дә инде. Дать возможность ребятам увидеть мастеров в деле, вживую, да еще и сразу у них подойти, задать вопрос, который их интересует. На мой взгляд, это должно их подтолкнуть и еще больше мотивировать и вдохновить на дальнейшую учебу, дальнейшие занятия, дальнейшее развитие. Азнакай, Аксубай, Бөгелмә, Әлмәт, Лениногорск һәм Түбән Кама музыка һәм сәнгать мәктәпләре укучыларына Россиянең әйдәп баручы музыкаль уку йортлары педагогларында белем алу уникаль мөмкинлеге Татнефть хәйрия фонды тарафыннан булдырылган чираттагы нәтиҗәле проект. Радель Галимов һәм Раян Яхин Азнакай егетләре икесе дә Баянда уйный. Уртак уку стажы икесенә инде 10 елдан артык. Биредәге проектта катнашу бар яктан да үсәргә ярдәм итә, ди алар. Поэтому мы можем дальше продвигаться на один шаг выше, соперничать с другими и дальше больше уже покорять. Новые вершины. Да, новые вершины.
Иҗат мәктәбендә катнашучыларны музыкаль остаханәләр, иҗади очрашулар һәм яңа танышулар белән тулы музыка атналыгы көтә. Рәдифә Нугманова, Милена Вәлиева, Айдар Кабиров, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Ознакайның төбәкне өйрәнү музейында диалог исеме астында картиналар күргәзмәсе ачылды. Ул рәссам, сәнгать белгече, туган якны өйрәнүче педагог, шагыйрә Вера Филиппованыкы. Тантананы район күләм семинары белән берләштерделәр. Онда музей, мәктәпләр, балалар бакчалары хезмәттәшләре катнашты. Россия рәссамнар берлеге әгъзасы, халыкара сәнгать белгечләре ассоциациясе әгъзасы, күп санлы бөтен Россия һәм халыкара конкурслар һәм фестивальләр лауреаты һәм җиңүчесе Вера Ивановна Филиппова ознакайлыларны видеоэлемтә аша сәламләде. Күргәзмәне ачу тантанасында район башлыгы урынбасары Роза Галиева да катнашты. Бүгенге көндә без сезнең белән шушы матур бинада җыелдык. Һәм инде үзебезнең иҗади кешеләр белән танышабыз. Шулай бит Ирина Илдарның бик матурына эшен алып бара, наша командасы белән. Вера Филиппованың хезмәтләре пейзаж жанрында башкарылган матур әсәрләр. Алар нигездә соңгы 3 елда язылган. Рәссам үз картиналарын иҗат остаханәсендә түгел, ә бәлки табигать белән реаль диалогта төзи. Бүгенге галереяда рәссамның 35 эше тәкъдим ителә. Үзенең картиналарында Вера Филиппова төрле төбәкләрдә табигатьнең матурлыгын сурәтли. Биредә шулай ук рәссам Дания Шаймарданова хезмәтләренең дә фото күргәзмәсе тәкъдим ителде. Күргәзмәләр ознакайлылар өчен 5 ноябрьгә кадәр эшләячәк. Семинар өлешендә музей директоры Ирина Халикова чыгышы тыңланды. Сегодня Вера Ивановна, это очень большая удача. Человек с высокими званиями, профессор, ваш коллега получается. Она плюс к тому еще и искусствовед, она еще и живописец. Поэтому смотреть на эту выставку одно удовольствие. Азнакай төбәкне өйрәнү музеена быел 30 ел тулды. Музей фондында 9 меңнән артык экспозиция саклана. Татнефть гранты нигезендә музейда күп кенә яңарту эшләре башкарылган. Интерактив такталар, көтү зоналары булдырылган. Физик мөмкинлеге чикле балалар өчен ачылган интерактив бүлмә дә уңышлы эшләп килә. Чарада катнашучылар әлеге заманча уңайлыклар белән дә таныштылар. Безнең инде билгеләнгән укытучылар дип әйтик, ничек итеп безнең менә мәктәпләр, музейлар, яисә балалар бакчалары музейлар, ничек итеп берлектә эшлиләр, ничек бергә без эшкә алып барабыз. Шул хакта аларның үзләренең инде эш тәҗрибәләрен күрсәтәчәкләр. Алга таба семинарда мәктәп укытучылары, балалар бакчалары мөдирләре доклады тыңланды. Алар үз чыгышларында безнең артта киләчәк, музей һәм мәктәп хезмәттәшлеге, туган телне саклау темаларын яктырттылар. Безнең музейбыз ул районда бердән-бер музей. Ул атала Гариф Галиев исемендәге әдәби һәм туган якны өйрәнү музее. Музей хезмәткәрләре үз чиратында тәҗрибәләре белән уртаклашып, мондагы мөмкинлекләр хакында баян итте. Илмира Шәрифуллина, Рөстәм Әкбаров, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Башка темаларга. Әлмәттә Россия спорт мастеры, дөнья чемпионы Татарстанның атказанган спорт мастеры Ильяс Галимов истәлегенә башланган үсмерләр арасында көрәш буенча республика турниры узды. Анда Татарстанның 18 командасы 130 көрәшчесен келәмгә чыгарды. Россиянең спорт, Татарстанның атказанган спорт мастеры истәлегенә оештырылган әлеге турнир Татнефть хәйрия фонды ярдәмендә мөмкин булды. Гомумән Татнефть компаниясе әлеге спорт төрен үстерүдә зур өлеш кертә. Көрәш белән шөгыльләнү өчен калабызда да, авылларда да мөмкинлекләр тудырылган. Ә мондый турнирлар исә татар милли көрәше үсешен тәэмин итәргә яхшы этәргеч булып тора. Бу юлы да ярышларны ачу тантанасында иң яхшы көрәшчеләргә спорт мастерлыгына кандидат таныклыклары тапшырылды. Менә алар татар башкорт көрәшенең өметле киләчәге. Бүген келәмгә чыккан егетләр инде иртәгә үк милләтебезнең данын еракларга таратучы көчле спортчылар булачак. Бүген исә аларга Татнефть спорт комплексында күпләрнең кумиры булган дөнья чемпионы Ильяс Галимов истәлегенә оештырылган беренче турнирда үз осталыкларын күрсәтәсе бар. Бу өлкәдә әле эшләргә кирәк. Андый көрәшчеләр алар 1000 кешегә, 10 мең кешегә бер генә тулырга мөмкин. Шуның өчен менә аның үрнәгендә бүгенгесе яшь буынны тәрбияләү, аларга менә шушындый шәхесләр булуын һәм аның турнирында шушында утып чыгу безнең яшь көрәшчеләребез өчен дә зур дәрәҗә.
Келәмдә исә 2001, 2003, 2004, 2006 елларда туган егетләр бил алышты. Турнир нәтиҗәләре буенча гомуми зачетта беренче урынны Әлмәт командасы яулады. Икенче урында Мамадыш районы, өченче урында Кукмара көрәшчеләре. Ильяс Галимов истәлегенә оештырылган беренче турнирда Батырның әти-әнисе тормыш иптәше дә бар иде. Алар татар көрәше легендасының исемен мәңгеләштерүдә зур өлеш керткән нефтчеләр, Акбүре көрәш федерациясенә һәм көрәшчеләргә рәхмәт сүзләрен җиткерде. Рәдифә Нугманова, Рамиля Хамидуллина, Дамир Корбанов, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Иң бәләкәй футболчылар исә Алан ябык манежында футбол фестиваленә җыелды. Мәктәпкәчә белем бирү учреждениеләрендә тәрбияләнүче кечкенә әлмәтлеләр футболда осталыкларын мәйданчылыкка сынап карый алды. Алар өчен өлкән спортчылар мастер-классларда күрсәтте. Бүгенге чыгарылышта менә шулар иде. Милләт Сәнгалиева һәм монтаж операторы Динара Гайнуддинова сезнең белән сау булышабыз. Исән сау булыгыз.